Зәңгәршәл әсәрендә Булат белән Мәйсәрә мәхәббәте тасвирлана. Төп рольләрне Илфират Зәйниев белән Гүзәл Галиева башкарды. Булат белән Мәйсәрә мәхәббәтләренең көрсезлеге белән генә түгел, моңлы тавышлары белән дә сокландырды. Өлкәннәр битендә ул бу әсәрне беләләр. Классиканы белә, шуңа күрә инде алар инде яхшы итеп кабул итәрләр. Безгә инде күпме кеше булса да, безгә наоборот җиңелрәк. Театрда инде гомумән уйнаганым бар, ләкин дә шушындый бик нык тирән эчтәлекле театрда һәм инде төп рольләрнең берсен беренче тапкыр башкарам, шуңа бераз гына күңелемдә ниндидер бер борчулык бар. Борчулык ни өчен дип әйтәм, чөнки театр бик нык минем өчен бәлкем кайбер вакытта авырдыр да, кайбер җирләре уйнарга, ләкин мин аны үземнең күңелемне шуның белән тынычландырам, бу җырлы театр. Минем өчен инде җырлау өлешләре җиңел уйнадылар. Булат Хайретдинов белән Рауил Тимкины тискәре рольләрдә күрергә күнектек бугай. Бу юлы да аларның геройлары кырыс, усал булып чыкты. Һәр вакыттагыча егетләр рольләрен югары дәрәҗәдә башкарды. Кем бу образны башкарып чыга ала? Беренче менә режиссер карый, потому что белә кемнең ничек уйнаганын. Шуңа күрә инде миңа режиссер шундый рольләрне тәкъдим иткәндер дип уйлыйм инде. Үземнең образга килгәндә инде бу явыз, хатын-кызны санамаган кеше менә шундый образны спектакльдә күрсәтергә тырышам. Мәхәббәт уйнаган образлар алар иң кыен образлар. Мәхәббәтне сәхнәдә күрсәтү ул иң кыен әйбер дип уйлыйм мин. Шуңа күрә мин аларга якын килмәскә тырышам. Һәм менә мондый образларны миңа җиңелрәк биргән ни өчен мин үзем тормышта тыныч кеше. Шуңа күрә инде менә шул эштә җыела да и менә шундый образларда мин аны могу выплеснуть. Артистларның һәр кайсы үз роленә туры китереп сайланган. Спектакль барышында артистларга кушылып җырлаучылар да, елаучылар да булды. Мәйсәрә күз яшьләрен түккәндә тамашачылар да аңа кушылып үкседе. Сөйгәне өчен үзгәләнгән Булатны кызганып көч биреп утырды. Гүзәл белән бергә уйнаган шикелле булдым. Аны сездә юк җыладым. Тыялмыйча мин бу спектакльне карап бетерә алмамдыр шикелле булган идем. Мөслим артистларына, мөслим халкына гомумән рәхмәт әйтәсем килә. Бик матур спектакль булды. Bütün коллектив искиткеч шотландык та, куандык та, дулкынландык та, кайгырдык та, титрәндек тә, күз яшьләре дә акты. Гаҗәеп тамаша булды. Мөслимебез өчен тагын бер горурлык, тагын бер куаныч артты. Театрыбыз коллективы әлеге әсәрне сәхнәләштерүне ишеткәнчтен инде Мөслимнең театр сәнгатен яратучыларын бу көнне түземсездән көттеләр. Күренекле образлар тудырда безнең инде Мөслим халык театры республикабызда да инде танылган. Гран-прига кадәр алар алдылар. Мөслим халык театры рухи азыкка сусаган күңелләрне рухландырды. Киләчәктә дә уңышлар телик аларга. Римма Авзалова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.